Равилә Шайдуллина Мурат. Ялан тауға ой қонған. Ауылға Зәйтүнә кайтып төште. Яңа гына борын осларына кара төкләр чыга башлаган, тавышларына ирләр төсмере кергән яшь җилкенчәк малайлар арасыннан гармунчы Әгләм: «Карагыз әле, Урал якларыннан Фатыйма түтиләргә кунак кызы кайткан», диде. «Шундый матур ди, татарча да белә икән. Ну, бүген үзем эләктерәм кунак кызны. Әле миңа бер генә кызның да карышканы юк. Чөнки бер генә аулак өйнең дә Әгләмнән башка узганы юк. Ха-ха. Гармунчысыз аулак өй буламыни? Ягез, бишер үткәреп карагыз миннән башка», дип, шерт итеп ирләрчә төкереп куйды ул. Ялантау буенда көтү көткән малайлар дәшмәделәр. Әгләмнең борын югары. Каршы төшсәң, калун балта хәтле йодрыгы белән яңак төбеңә менеп төшәргә дә күп сорамас. Ул әле малайлардан 5 яшькә олырак та. «Кыз кемгә карар бит әле? Шайтаныма кирәкме аңа синең татарча гармун уйнавың? Ул Свердлауда урыслар арасында үскән. Әле татарчасы да ипилек тозлык кынадыр», диде хыялый Сәет. Малайлар арасында шау-шу купты. Алар таралып киткән маллары турында да оныттылар. Сыерлар акрын гына уҗымга кирип бара иде. Әгләм: «Чукындыра хәзер председатель», дип маллар артыннан чапты. Озын Исмәгыйль: «Сыерлар күбенсә председательгә хәтле әти иманыңны укыта әле синең», дип кычкырды. Малайлар барысы да басуга таба йөгерделәр. Малларны су эчертеп, көндезге туплауга җыйганда инде эсселеккә түзәр әмәл калмаган иде. Малкайлар Ялантау буенда ышык җирдә бергә тупландылар. Малай егетләр исә Ялантау итәгендәге зур ташка утырып, әниләре биреп җибәргән төенчекләрен чиштеләр, тамак ялгап алырга җыендылар. Шишәдәге сөтләрен килә-килешкә чишмә суына тыгып калдырганнар иде. Төенчекләрендәге күкәй, инде майлары сеңеп беткән кара ипи телемнәре, дарудан бушаган кечкенә банкаларга тутырылган павитла, бер-ике баш суган, кабыклы бәрәңге, шырпы тартмасына салынган эре тоз, барысы да таш өстәлгә тезелде. Табын уртак иде. Сыерлар мыш-мыш килеп койрыклары белән шап-шып кигәвен куалар. Сирәк-мирәк кенә яман сулап мөгрә балалар. Күктә тургай сайрый. Айба тау буенда ап-пак казлар яңа гына каурый чыгара башлаган бәбкәләрен тилгәннән саклый. Төрле чәчәкләр белән чуарланган яшел тугайда бал эзләп йөргән эшчән умарта кортлары бызылдый. Дүртәр канатлы энә караклары болынны иңләп әйләнәләр. Әнә чуар канат күбәләк чәчәк дип белеп шайтан таягына килеп кунды. «Егетләр, карагыз әле, теге күбәләкнең йөрәгенә энә кадалды ахры, бик тиз очып китте», диде нечкә күңелле хыялый Сәет. Сәеткә хыялый кушаматын авыл малайлары токты. Сәет сүгенү сүзләре кушып сөйли торган авыл малайларыннан кай ягы беләндер аерылып тора иде. Ул таллыкта былбыл ничек изгәләнә, аны сөйгән яры ташлады микән әллә? «Карагыз әле, малайлар, елый түгелмесең ул?» дип шаккаттыра. Мондый хисләрне аңлый алмаган малайлар шигәләренә бармакларын куеп күрсәтәләр. Жүләр бу янәсе. Жүләр сүзе малайга ябыша алмады. Һәм менә хыялый дигәне Сәеткә шәп итеп ябышты. Болын гөш килә. Төрле күбәләкләр оча, кышлар сайрый, чәчәкләр хуш исле таҗларын кояшка таба ачалар. Әле бер тапкырда үбешү тәмен татымаган кызлар ирене кебек кызыллары, кызлар күзләредәй зәңгәрләре, шәмәхәләре бар. Сәет чәчәкләрне кызларга охшата. Аңа бүген әллә нәрсә булган иде. Әллә нинди таныш түгел тойгы бимазалы яны. Күз алдына күрше кызы Хәния килеп басты. Бу кыз кечкенәдән бер аягында шәкәнли Сәетне үчекли торган иде. Сәет хыялый, уй-фикерен җый алмый. Соңгы вакытта бу кыз да үзгәрде. Сәет яныннан озын керфекләрен түбән төшереп, шым гына үтеп китә башлады. «Кара, Хәниянең керфек очларын кояш ашаган», дип уйлап куйган иде Сәет, иртән көтү куа төшкән кызга текәлеп карап. Кызның инде торнаныкы шикелле озын аяклары тулыланып, билләре нәзекләнеп, такта кебек түшләре матур гына түгәрәкләнеп килә. Тик бүген Сәет Хәния турында уйламый. Аңа әллә нәрсә булды.
Әллә үзе белмәгән, күрмәгән кунак кызы Зәйтүнәне күрәсе килү аның бөтен вөҗүден биләп алган иде. Тамагына ашау үтмәде. Сәйет кәгазь бөкесен тешләре белән суырып алды да шешәдән генә гылт-гылт итеп сап-салкын сөт эчте. Аннары чикләү куагы төбенә барып ятты. Күзләрен зәп-зәңгәр күктә йөзгән болытларга төбәде. Болытның берсе ялантау өстеннән йөзеп барган көймә шикелле иде. Мәктәпне бетергәч, армиягә флотка китәм дип хыялланып алды ул. Моряк киемен киеп кайтып, Хәниянең хушын алам әле. Оннан үз уйларыннан уялып югалып калды. Әнә колаклары кызара башлаганын тойды бугай. Малайлар тамакларын туйдырдылар да, әтиләреннән урлап алып килгән тәмәкләрен кабыздылар. Шәшәк, бал, мәтрүшкә исеннән уйган тугайга сосы тәмәке исе таралды. Сәйет, Сәйет, мә, син дә суырып кара, шундый шәп, башларына әйләндерә дип кыстады инде ачы балны да татып караган Әгләм. Сәйет дәшмәде. Әйтмәсәнә шул хыялыйга, диделәр кырык-кырык ютәлләгән малайлар. Буларның тизрәк егет буласылары, тизрәк балалыктан чыгасылары килә иде. Авыл ягыннан чиләкләр чылтыраган, кызлар көлгән авазлар ишетелде. Бер төркем кыз кыркын суга төшеп килә. Аха, диделәр малайлар, хәзер без буларны салкын шишмә суы белән кыендырабыз. Чыркылдашып алсыннар әле. Сәйет уртада көлә-көлә нидер сөйләп килүче Хәнияне күлмәгеннән танып алды. Бүген көтү куарга да шушы күлмәген кигән иде дип уйлап куйды ул. Шәшен 2 толым итеп үргән. Атлаган сайын толымнары тибрәлеп китә. Сәйетнең йөрәге кысылып куйды. Соң шул ук шикерткә кебек Хәния бит инде ул. Нәрсә булды соң бу дөньяга бүген? Аптырады Сәйет. Әнә Наҗия, Нурҗихан, Ләбибә, Сания, теге кара бөдрә чәчләрен тузгытканы, кыска итәк кигәне ят кыз. Туктале, кунак кызы шул микән әллә? Сәйет яткан җиреннән торып утырды. Күлмәк изүләрен рәтләде, бармаклары белән чәчләрен тарады. Шунда никтер үзенең кыяфәтен көзгедә күрәсе килде. Йөгрә-йөгрә шишмә буена килде дә, тиз генә малайлар күргәнче дип шишмәгә иелде. Шишмә суы улактан агып төшкән урында дулкынланып тора да, ага торгач, тынычланып нәкъ көзге кебек була. Сәйет шишмә көзгесенә карады. Су өстеннән аңа кап-кара дулкын чәчле, зур көрән күзле чандыр гына егет карап тора иде. Сәйет битенә ут капканын тоеп, тиз генә куш учына су алып йөзенә сипте. Шишмә көзгедә Сәйетнең йөзе әллә ничәгә бүленде. Кош кирфекләрендә эленеп калган су тамчылары әллә нинди төсләргә кирип җимелдәделәр. Ул арада кыз кыркын шишмәгә килеп җитте. Хәния Сәйеткә бер генә күз сирпеп алды да кирфекләрен түбән төшерде. Ник мин аның шундый матур икәнен бүген генә күрдем соң? Югыйсә көн сайын мәктәпкә бергә йөрделәр. Укудан кайтуга ничә еллар инде Сәйетнең бабасына шишмә суы кертә Хәния. Әнисе дә бар Зариф бабаңнарның идән сәкеләрен юып чык дип кертеп җибәрә иде кызын. Соңгы араларда Хәния аларга керми башлады. Әллә нәрсә булды бу дөньяга? Әллә дөнья үзгәрде, әллә Сәйет белән Хәния? Аптыраш. Кызларны салкын су белән кыендырга җыенган малайлар да никтер тынып калганнар. Әллә ниндиләр, үзләренә охшамаганнар. Барсың да күзләре кызлар арасында уңайсызланып басып торган кыска итәкле, дулкындай кара чәчле зур кара күзле кызда. Кунак кызда уялып кына итәкләрен тартып куйды. Акрын гына исәнләште. Тавышы куркып кына, тыйнак кына чыкты. Үзе карашын чүәк башларына төбәде. «Исәнме, кунак кызы чибәркәй?» дип тынлыкны бозды Әгләм. «Авылыбызга нинди нур иңгән дисәм, матур кыз кайткан икән. Кемнәргә кайттың, чибәр кыз? Миңлебикә биләргәме? Бүген кичкә шулар капка төбен саклыйбыз икән». Аннары борылып малайларга дәште. «Берегез дә якын киләсе булмагыз. Яңак төбегезгә салырмын. Колагыгызга киртләп куегыз. Әле сезнең башыгыз яшь, Әгләм абыегыздан узып йөрергә». «Эх», дип уйлап куйды Сәйет. «Ник мин Әгләм кебек кыю түгел икән? Ул әнә әйтәсе сүзен кырт кисеп әйтә. Ә мин шул хыялланып ятарга гына булдырам.
Кызлар шишмә улагына чиләкләрен куеп су ала башладылар. Чиләкләре тулган бире китә торды. Менә кунак кызы да шишмә улагына чиләген куйды. Ике чиләге дә көмештәй су белән тулгач, көянтәгә эләсе итте. Ләкин бала чактан су ташып өйрәнгән авыл кызларыныкы шикелле осталыгы юк иде аның. Икенче чиләген көянтә башына эләктерәм дигәндә генә, чиләге ычкынып китеп чак егылмады. Чиләктәге суы түгелеп бетте. Малайлар хихылдап көлә башладылар. Кызның күзләренә яшь тулып, ике яңагы буйлап акты. Аның чиләкләрен ташлап, шишмә буеннан йөгереп чабасы, салкын сулы шишмә суында агып китәсе, кеше күзеннән югаласы килде. Суы түгелгән чиләген алырга иелүе булды, аягы тайып, янә егыла язды. Иңеннән көянтә сүк төшеп китте. Кыска итәге ачылып, төз аяклары күренде. Малайлар яшь тайлар кебек кешнәделәр. Кыз үксеп елап җибәрде. Тегеләргә кызык иде. Авылның сүзгә кесәгә керми торган кызларыннан бу кыз аерылып тора иде шул. Сәет малайлар арасыннан аерылып чыкты да, кунак кызының көянтәсен иңнәренә салды. Чиләкләренә су тутырып, көянтәсенә элде. Кыз күтәрелеп караган иде, күзләре Сәет күзләре белән очрашты. Ул әкрен генә "Рәхмәт" диде. Сәет шунда дөньядан кичте. Үзенең иске күлмәгеннән, ямаулы чалбарыннан уялды. Бирчәйгән учларын кая яшерергә белмәде. Кызның шулай күз сирпеп бер каравы хыялый Сәетне үтерде. Ул башы әйләнеп кыз яныннан ничек киткәнен дә абайламады. Малайлар янына кабат килеп басты. Ярый әле малайлар берни сизмәделәр. Бармакларын авызларына тыгып, әши итеп сызгырдылар, көлештеләр. "Попробуйте! Бергез бер Миңлебикә әбиләрнең капка төбенә барасы түгел, сыек танаулар", дип үкерде Әгләм. Сәет кичне җиткерә алмый йөдәп бетте. Бүген кояшы да байый алмый интектерде. Сәет малайларның сүзләрен ишетмәде, күзенә ак-кара күренмәде. Иртән күз алдыннан китмәгән Хәния Зәйтүнәнең бер күз сирпүеннән иреп юалды. Бүген көтү куганда күргән Хәниянең утлы карашы, кунак кызының рәхмәтле кара күзләреннән түгелгән моңлы күз карашы белән бер булып кушылды. Нәрсә булды? Дөньяның асты өскә килде. Тизрәк кич җитсен иде. Әгләмнең кисәтүеннән куркып тормас. Миңлебикә әбиләрнең капка төбенә барып басар. Миңлебикә әби эшкерүләргә маһир карчык. Әнисе авырганда гел хәлен белеп торды. Эх, әнисе исән булсын иде. Юк шул. Сәет әнисен бик аз хәтерли. Ул бабасы белән генә үсте. Әтисе исән дә бит, тик ул Сәетне улы дип тә белми.